Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahillazi hadani lil imani wal islam. وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بتقوى الله ونفسي أولا بتقوى الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله مع الذين تقوا والذين هم محسنون برشا ғаләмнәрне юктан бар кылып безләрне шушы дөньяга китереп һәр даим, һәр вакыт тәрбияләп, ризыкландырып торучы, кыямәт көненең патшасы, безгә бу дөньяны туры юлдан бару өчен изге Коръәни Кәримне бүләк итүче Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә барлык мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез, улуклауларыбыз булса иде. Һәм дә инде аның хак илчесе булган, безнең яраткан пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңелебезнең түрләреннән чыккан салават шәрифләребез булса иде. Аның әһле бәйтенә, сахабаларына, табигиннарга да дугаларыбыз, сәламнәребез барып ирешсә иде. Раббыбыз Аллаһның әмрен үтәп, җомга намазына дип ниятләп, барлык эшләребезне калдырып, тәһарәтләнеп, гысылләнеп, яңа киемнәребезне киеп, чистарынып, Аллаһның йортына, мәчеткә җомга намазын үтәү нияте белән килгән мөхтәрәм мөмин мөселман кардәшләрем, һәр кайсыбызга да Аллаһ Раббыбызның ике дөнья сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Хөрмәтле мөмин мөселман кардәшләрем, әлхәмдүлиллаһ, Раббыбыз Аллаһ тагын бер җомга намазын күрү, шунда катнашу, Аллаһ Раббыбызның улуг кунагы булып утыру мөмкинлеген безгә тагын бер тапкыр насыйп итте. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, бүгенге вәгаземне яраткан пәйгамбәребезнең бер хадис шәрифеннән башларга телим. Җитер заман, кешеләр үзләре тапкан малның, ризыкның хәләл юл беләнме, яки харам юл белән табылганлыгына игътибар бирми башлаячаклар диде. Җитер шундый заман диде, кешеләр диде үзләренең ризыкларының, малларының хәләл юл беләнме, яки харам юл беләнме табылганлыгына бөтенләй игътибар бирми башлаячаклар диде. Бу хадис җәмәгать сахих. Бу хадис Имам Әхмәд һәм Имам Бухари җыентыкларында китерелә. Мин белмим җәмәгать, кайчан ул заман башлангандыр һәм кайчан ул заман бетәр, ләкин без бүген нәкъ шул заманда яшибез. Бу тема кызганычка каршы бик сирәк кузгатыла. Бу җомга намазларында булсынмы, бу дәресләрдә булсынмы, башка җыелышларда булсынмы, без бу темага кирип җитә алмыйбыз, чөнки безнең әле гыйлем дәрәҗәбез түбән. Без әле кешеләрне тәһарәт алырга, намаз укырга, ураза тотырга өйрәтәбез. Без әле кешеләрне мәчеткә чакырабыз. Шуңа күрә хәтта башлангыч дини белем биргән вакытта да менә бу тема безнең кызганычка кара төшеп кала. Чөнки без кешеләрне игътибарыбызны бирәбез, кешеләрне әле гыйбадәткә бастырга. Ислам дине безгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тарафыннан бирелгән, мөселман кеше тормышының бар якларын үзенә алган илаһи күрсәтмә. Бу гыйбадәт кылу бүлекләре, тәһарәт, намаз, ураза һәм хаҗда, бу гаилә мөнәсәбәтләре, никах, ир белән хатынның бурычлары һәм хукуклары, балалар тәрбияләү һәм башкаларда, бу мал, мөлкәт мөнәсәбәтләре, мөгамәләт, сәүдә кагыйдәләре һәм аренда, рибаның зур билгесезлек белән төзелгән килешенең тыелуы да,
Шуның белән бергә шәригатьнең барлык бүлекләре дә үзара бәйләнгән, мирас бүлү, монда инде шул ук вакытта милеккә дә, гаилә мөнәсәбәтләренә дә кагыла. Кызганычка, бүгенге көндә күп кенә мөселманнар динебезне балага исем кушу, никах, җиназа белән генә бәйләп карарга ияләшкән. Һәм динне алар менә шушы әйберләр белән генә күз алдылар. Ләкин һичшиксез булар да мөһим, ләкин бу әле нигез түгел. Ислам дине алар белән генә шикләнми. Намаз укучы, Рамазан айында ураза тотучы, хаҗга, гомрәгә баручы да күп кенә мөселманнар еш кына исламның гыйбадәт кылуга кагылышлы темаларын өйрәнү белән генә шикләнәләр. Әмма ислам айрым бер кешенең һәм гомумән җәмгыятьнең тормышының бар якларын үз эшенә ала торган кануннар системасы. Ул бөтенләй яшәү рәвеше. Ислам ул яшәү рәвеше. Хәләл һәм харамга кагылышлы булган сорауларны өйрәнү мөселман кешесенең иң мөһим бурычларының берсе булып тора. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйткән: "Дөрестлектә хәләл дә билгеле, һәм харам да билгеле. Алар арасында күп кеше белми торган шикле нәрсәләр бар" диде. Шикледән сакланучы кеше динен һәм намусын саклар өчен аннан котыла. Шикле булган нәрсәләрне кылучы харамга кылуга киләчәк. Чөнки ул тыюлык янында көтү-көтүп, менә көтүе тыюлыкка керәчәк көтүгә тиң диде. Без инде күбебез монда авыл балалары, авылдан чыккан балалар, яшь вакытта көтү көткән егетләр утыра. Күбебез инде яшь вакытта көтүнең нәрсә икәнен күз алдына китерәбез. Әгәр дә көтүче көтүен йөрдә икән, фермер булсын, элек инде колхозлар иде. Колхоз пешәне кырыенда, чөнки бар кырлар, кайда көтүне йөртергә мөмкин, бар колхозның пешән кыры. Әгәр дә без көтүне якын китерәбез икән, пешән кырына күз алдына китерегез көтү. Анда 400-500 сыер булырга мөмкин. Без әлбәттә һәр берсен карап бетерә алу мөмкин түгел. Аның өчен границага, пешән границасына шигенә без стена булып басырга тиешбез. Һәм мөмкинлек бар сыерга тиз генә, яки без бурылган арада, яки без аңа хәтле килеп җиткән вакытта колхоз кырына кирип пешән ашау мөмкинлеге бар. Һәм көтү гадәттә шулай эшли. Инде көтүче аннар соң аны куа башлый, көтүне чыгара башлый. Ләкин монда пәйгамбәрбез әйтә: безнең хәләл дә билгеле, һәм харам да билгеле. Ләкин харам белән хәләл арасында күп кеше белмәгән шикле әйберләр бар. Күбебез белми. Әгәр дә без гел шул шикле әйберләр ярында йөрибез икән, безнең харамга кирүебез җиңеләя. Әгәр дә без шикле әйберне калдырабыз икән, хәләлдә генә булабыз икән, без харамга хәтлек барып җитмибез. Менә ул монда үзе дә ул бит инде көтүче булган. Көтү белән чагыштыра. Чөнки бүтүнебезгә бу якын. Безгә инде авыл егетләренә бигрәк тә якын. Без күз алдына китерәбез колхоз кырыенда көтүнең йөрүен. Аны җәмәгать, аны тотып турып булмый. Әгәр дә без якын киләбез икән, әгәр дә йөрибез икән ерактарак, әлхәмдүлиллаһ, көтү анда хәтлек барып җитми. Әгәр дә без киләбез икән кырыена хәтлек, инде без көтүне туктата алмыйбыз. Алар бәрібер кирергә мәҗбүр булачаклар. Һәм хакыйкатьтә менә колхоз кырының, фермер кырының менә бу границасы тыюлык булган шикелле, хакыйкатьтә Аллаһның тыюлыгы аның кешеләргә харам кылган нәрсәләрдер диде. Ягъни харам булган әйберләр бу Аллаһның тыюлыгы, һәм аңа якын килергә ярамый. Без хәләл яки харам дип, без ашый торган ризык кына санала дип күпләребез уйлый. Ләкин без сату алу мәсьәләсендә харам килешүләр була алу мөмкинлеген һәм аларның кыямәт көнендә
гөнаһлар үлчәвенә авыр йөк булып салынуын күбебез белмибез. Әйткәнемчә, хәләл ризык дигәндә күбебезнең күз аллауына бары тик шәригать буенча шалынган ит яки составында спиртлы эчемлекләр булмаган берәр нинди товар, продукт булмауы менә безнең күбебезнең башыбызда, уебызда, фикеребездә шундый примитив фикерләр йөри. Тормыштан берничә мисал карап китик. Әгәр дә без клиентларны алдаласак, сату алу вакытында, сатыла торган товарның кимчелекләрен яшереп сатсак, хезмәт хакын вакытында түләмичә яки хезмәт хакын вакытында бирмичә хезмәткәр белән гаделсез эш итсәк, эшләнмәгән эш өчен түләү алсак, алдан заказны вакытында үтәмәсәк, түбән хезмәт хакына сылтанып, әгәр дә хәтта без риза булып шул бәягә инде соңрак эшли башлаганнан соң, безнең зарплата бәрбер әз дип, үзебезгә тапшырылган эшне сыйфатсыз башкарабыз икән, шулай ук. Әгәр дә дәүләт милкен үзләштерсәк, гражданнардан ришват алсак, наркотиклар таратсак, азгынлыкны капласак, гаделсез бәяләр билгеләсәк, чөнки булды бер вакыйга, җәмәгать, Мәскәү аэропортында ниндидер вакыйга булды. Гадәттән тыш хәл. Һәм таксистлар шул вакытта бәяне күтәреп куйдылар, чөнки халыкка бик тиз рәвештә кайтырга кирәк иде Мәскәүгә. Шул вакытта таксистлар бәяне күтәреп куйдылар. Менә бу да җәмәгать, бу да ярамый. Әгәр дә без катнашабыз икән тиз генә баю ниятеннән ниндидер пирамидаларда, әгәр дә чакырабыз икән әле кешеләрне шунда катнашырга, кара базарда сәүдә итәбез икән, кешеләрне урлау, талау белән шөгыльләнәбез икән, ятимнәрнең малларын үзләштерәбез икән, һәм менә моңа күп кенә мисаллар китерергә мөмкин, җәмәгать. Әгәр дә менә шушыннан кергән акчага алынган ризыкны, малны, мөлкәтне уйлыйбыз икән хәләл дип, җәмәгать ялгышабыз. Җәмәгать ялгышабыз, бу хәләл була алмый. Тыелган юл белән эшләп тапкан акчадан яхшылык та, бәрәкәт тә булмый. Намуссыз юл белән алынган табыштан гаиләдә бәхет булмаячак. Әйтәләр бит, башкаларның бәхетсезлегендә үз бәхетеңне кырып булмый диләр. Хәтта Коръәни Кәримдә бер сүрә атала Әл-Мутаффифин. Бер сүрәнең исеме Әл-Мутаффифин. Сату алу вакытында үлчәүдә дөрес үлчәмәүчеләр. Үзләренә үлчәп алганда товарны тулысынча алалар ди, кешегә үлчәп сатканда киметеп бирәләр ди. Булар мутаффиф. Урыннары җәһәннәмдә диде. Әле яшь вакытта базардан җимешләр, чикләүкләр алып йөргән вакытымда исемдә бер абый, олы абый, үлчәп бирә дә, җимешне үлчи дә, бәясен әйтә дә, өстәп 2 җимеш сала. Я 2 чикләүк сала, я 2 җимеш сала, күбрәк бирә. Ничәдер грамма. Һәм инде бөтен әйберне алып бетергәчтән әле лимон биреп җибәрә, бу инде менә шушы товар өчен. Мин инде 1 алдым, 2 алдым, 3 алдым. Мәйтәм, абзый, ник сез булай эшлисез? Башка җирдә мин андыйны күргәнем юк. Абзый, мәйтәм, сез ник булай эшлисез? Ул әйтә, мин ди беләм инде ди үлчәвем ди дөрес үлчи ди, ләкин ди шикләнәм ди бер генә граммга булса да ди, әгәр дә ялгышкан булса ди үлчәвем ди, куркам ди кыямәт көнендә ди миңа ди аны ди каршыма килеп менә шуны китереп куярлар дип куркам ди. Һәм бу минем өчен әле ул вакытта, яшь вакытта бигрәк тә күңелемә кирип калды. Ул сатучы җәмәгать 1 грамм, 2 грамм, 3 грамм өчен куркуыннан үзенең товарыннан алып, үзенең кесәсеннән һәрбер кешегә шулай арттырып җибәрә иде. Куркуыннан. Бу әлбәттә минем күңелемә ул вакытта бик кирип калган иде. Әгәр дә җәмәгать машинаның пробегын киметеп саттык икән, булсын җимеш, будай, ниндидер ярмаларның авырлыгын арттыру нияте белән юешләп саттык икән. Әгәр дә ниндидер сыйыкчаларны бер-берсенә ошаган сыйыкчалар бар, әгәр дә җәмәгать аларның күләмен арттыру нияте белән
Сөт белән менә суны кушалар. Арттыру нияте белән арттырып сатабыз икән, шулай иттереп без булабыз мутаффиф. Кыямәт көнендә моны бик авыр йөк иттереп безнең начар гамәлләребезгә куячаклар. Бакара сүрәсенең 278 аятында Аллаһ Раббыбыз безгә мөрәҗәгать итә. И иман китерүчеләр, әгәр дә сез чыннан да мөэминнәр икәнсез, Аллаһтан куркыгыз һәм риба өлешен калдырыгыз ди. Әгәр дә сез чыннан да мөэминнәр икәнсез ди. Я айюхаллазина аману ди. Иман китерүчеләр чынлап та булсагыз ди, куркыгыз ди Аллаһтан ди һәм риба өлешен калдырыгыз ди. Ни өчен мөһим һәм бик тә кирәк җәмәгать гыйлемебезне арттырырга бу өлкәдә? Бу безнең бурычыбыз, чөнки без моның өчен җавап тотачакбыз. Чөнки дин ул гыйбадәт кенә түгел, дин ул мугамәләт. Нинди мал без табабыз? Бик күп мөселманнарның гыйлемнәре юк бу өлкәдә. Намаз укый, ураза тота, кибет тота, кибетендә аракы сата. Ул моның гөнаһын күрми. Ул әйтә, мин бер кешенең өлешенә кермим бит ди. Мин намазымны укыйм, гыйбадәтемне кылам, мин бер кешенең өлешенә кермим ди. Мин кешеләрнекенә тимим, мин дәүләтнекен алам диләр. Мин кешенекен алмыйм, мин фирмадан кыстырып кайтам диләр. Фирмадан кыстырып алып кайтабыз диләр. Ул бит конкрет кешенеке түгел диләр. Кызганычка каршы җәмәгать мөселман кешесе моның куркынычлыгын, моның гөнаһын күрми. Бер вакыт Гомәр радиллаһу анһу янына бер дусты Абдурахман килә. Гомәр дәүләт башлыгы, халифа. Кич белән өстәл артында дәүләт эшләре белән утыра. Инде дустымның янына килгәчтән киреп утыра һәм Гомәр радиллаһу анһу үзенең өстәлендә булган шәмен сүндерә дә алып куя һәм өстәл астыннан икенче бер шәмне чыгарып куеп, шуны кабызып җибәрә. Һәм Абдурахман инде әлбәттә кызыксынып сорый. Гомәр ди, син ник булай эшләдең ди? Шәм янып тора, берсен алды, сүндерде, икенчесен чыгарып куйды. Син ник булай эшләдең ди? Һәм Гомәр дәүләт башлыгы, халифа әйтә. Син килгәндә ди, мин ди утыра идем ди дәүләт эшләре белән. Дәүләт эшләрен карый идем ди, һәм ди мин ди яга идем ди дәүләт шәмен ди. Син килдең ди, без ди дуслар ди. Хәзер ди без сөйләшәчәкбез ди шәхси темага ди. Шәхси сорауларны ди без ди хәзер карыячакбыз ди, икебезгә генә билгеле булган ди. Шуңа күрә ди казнага ди безнең сөйләшүебез өчен түләү кирәкми ди. Мин ди өйдән алып килгән шәмне чыгарып куйдым ди. Мин ди өйдән алып килгән шәмне чыгарып куйдым ди, һәм ди безнең бу шәхси сөйләшү булган өчен ди мин үзем түлим ди. Без җәмәгать дәүләткә эшлибезме? Яки ниндидер фирмада ялланып эшлибезме? Яки нәрсәдер арендага алдыкмы, эшләп торырга күпмедер вакытка безнең мөселманнарның мөнәсәбәт менә шундый булырга тиеш. Ярамый салкын карарга. Ярамый дәүләтнеке белән кулланырга, ярамый кешенеке белән кулланырга, ярамый җавапсыз карарга үзең арендага алган әйбергә. Чөнки син аны хәзер кайтарасың, син аның күпмедер күләмендә акчасын түләдең, ләкин ул аның бөтен бәясе түгел. Әй ватылсын шунда дип эшләргә ярамый, инструмент белән дә җәмәгать. Без үзебез эшли торган өлкәдә нинди мал безгә керә, ничек без акча эшлибез, без бик ныклап моны өйрәнергә тиешбез. Чөнки кермиме безгә харам? Кермибезме без шикле әйберләргә? Чөнки вагазның башындагы шикелле, теге көтүче шикелле, әгәр дә шикле әйберләр янында йөрибез икән, харамга керү җиңеләя. Чөнки без шул ризыкны, шул малны үзебез ашыйбыз. Шул ризыктан без балаларыбызны ашатабыз. Хәләл ризык ашаган кеше харам гамәлләрдән читләшә. Аңа харам гамәлләрне кылу авыр була башлый.
уланың янына якын киләсе килми. Хәләл ризык ашаган кеше. Хәрәм ризык ашаган кешегә гөнаһ кылу җиңеләя, җәмәгать. Гөнаһ кылу җиңеләя. Ул аңның авырлыгын күрми, ул аңа авырлык тудырмый. Шуңа күрә инде үзебезнең малларыбызны да, үзебезнең каян ризыкларыбыз безгә керә, без шул сораулар белән бүген инде уйланырга тиеш. Аннан соң сорау туа. Күп кешедә сорау туа. Балабызны намазга бастырып булмый. Инде тәрбия бирәбез, намазга бастырып булмый. Инде начар юлга басты балабыз диләр. Сорау, нинди ризык ул ашый? Нинди ризык белән без балабызны туендырабыз? Нинди ризык без аңа ашатабыз? Нинди ризык без аңа ашатабыз? Пәйгамбәребезнең хәдисе бер вакыт бер кеше сәяхәт иткәндә, без беләбез, сәяхәт иткән вакытта дугалар кабул булына. Сәяхәт иткән вакытта мусафирның дугалары кабул булына. Һәм Пәйгамбәребезнең хәдисе бер кеше ди, кулларын күтәреп ди, дуга кылады. Я Раббым дип дуга кылады. Инде аның өстендәге киеме дә начар, инде тузанланып беткән, ул Ирактан килгән, ләкин дуга кыла, я Раббым ди. Ләкин Пәйгамбәребез әйтә, аның ашаган ризык хәрәм ди. Өстенә кием кигәне хәрәм ди. Кулланган әйберләре хәрәм ди. Шуңа да карамастан ди, аның дугасы кабул ителүен ди ул тели ди. Аның дугасы ничек кабул булсын ди? Ашаган ризыгы хәрәм, өстенә кигән киеме хәрәм, кулланган әйбере хәрәм. Шул ук вакытта ди, ул ди өметләнә ди дугасының ди кабул булуына ди. Ничек аның дугасы кабул булсын ди? Әлбәттә, җәмәгать, ярамаган юл, хәрәм юл белән акча эшләү күпкә җиңелрәк була. Һәм күп очракта бу шулай була, ләкин Бәкара сүрәсенең 279 аятында Аллаһ Раббыбыз безгә хәрәм юл белән акча эшләвегезне туктатмасагыз, ишетегез, Аллаһ һәм аның Расулы сезгә сугыш игълан итә ди. Хәрәм юл белән акча эшләвегезне туктатмасагыз, ишетегез, Аллаһ һәм аның Расулы сезгә сугыш игълан итә ди. Бу җәмәгать без тапкан малга ревизия ясау өчен, кайда без хәрәмгә яки шикле акчага керә алабыз, билгеләү һәм моннан баш тарту өчен бу аяттан да куркынычрак аят була алмый. Бу безгә бер кисәтү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзеңне харамнан сакла, Аллаһыга иң күп гыйбадат кылучы булырсың диде. Аллаһы сиңа биргәннән риза бул, иң бай кеше булырсың диде. Шулай булгач, сәүдә һәм мал-мөлкәт мөнәсәбәтләренә кагылган шәригать хөкемнәрен җәмәгать өйрәник. Һәм килешүләребездә хәләллек кагыйдәләрен үтик. Аллаһ Раббыбыз безгә биргән гомерләребезне харамнан тыелып, хәләл юл белән генә кәсеп итеп, шул малларның бәрәкәтен күреп, яшәүләребезне насыйп итсә иде.